Моң. Сүз белән аңлатып булмаслык күңел халәте. Кешенең җаны диләр аны. Җырмың безгә яшәргә булыша, тормышыбызны җиңеләйтә, эчке дөньябызны чистарта, рухыбызны күтәрә. Безне юкка чыгудан шул моң саклый. Әмма без шул моңны булдыруга, аны баетуга өлеш керткәннәрнең үзләрен дә хәтердә сакларга, барлап торырга бурычлыдыр. Бүгенге сүзебез онытыла язган шундый шәхесләребезнең берсе, татарны тальян гармонлы иткән Михаил Вараксин турында. Заманында аның үзәккә үтәрлек тавышына сыкланмаган кеше калмагандыр. Аны үзенеке итәр өчен гармончылар ат бәясе түләргә дә ризалашкан дип сөйлиләр. 2017 елларда без Буа районында экспедициядә Тәүгелде авылында идек. Шул авылда безне Зинаджан исемле абзый белән таныштырдылар. Ул абзый вакытында дан тоткан булган авылда. Аның белән аралашкан вакытта минең арга төрле сораулар бирдем. Гармон уйнау үзенчәлекләре турысында, көйләр турында. Әйтәм, Зинаджан абый, әйтәм, мин дә әзрәк гармон тартам. Кая гармоның дип сорагач, мин әкрен генә чехолдан тальянны чыгарып, аның кулына тоттырдым. Ул уйный башлагач, елап җибәрде. Минем алдымда 91 яшьлек бабай бу бит җистеле гармон дип әйтеп җибәрде. Минем янда булган гармоннар ошыймы сиңа дип әйтәм, әйбәт инде әйтәм, Зинаджан абый, алып кит ул гармоннарны, миңа калды бу гармон. Алай булмаса, мин дә җыелган бөтен акчамны алып кит. Алып кит, миңа 3 көн үләремә калса да, менә бу гармонда уйнап кала алсам дип, шундый сүзләр белән минем каршымда ялынып, җылап утырды. Аны алдым мин. Алдым да авылга кайттым, кайткачында Милехай абыйга әйтәм бит. Әйтәм, менә шулай әйтәм, булдым, әйтәм, Вараксинда, әйтәм, Милехай абый уйнап каралы дип, шушы Акмала гармонда мендем мин аңа, яңасында алып мендем. Шуны алды да уйнады инде, нине дә уйнап күрсәтте инде ул, Акмала гармонда уйнап күрсәтте инде ул. Аннан соң алып уйнады да, тальянны уйнады да, эннем җаным сат миңа бу гармонны ди. Бу яңасын. Яңасын алганны. Сат и бетте менә, ул минем әти белән 20 ел нидә эшләгән, тимерчедә эшләгән кеше ул. Шуңа күрә мин аңа нит алмадым, каршы килә алмадым. Дөнья гизгән татарның күңелен әсир итәрлек, җанын кузгатырлык моңны кайлардан алды икән шып-шын урыс абзые. Бу сорауга төгәл генә җавапны соңрак табачакбыз. Әмма әлегә безнең кулда гармон остасы Михаил Вараксин турында бер генә мәгълүмат та юк. Вакыт дигәнең рәхимсез дә, кырыс та. Телдән телгә Вараксин дип йөргән ул исем татар энциклопедиясенә дә керми калган. Әле дә ярый безнең үткәннәребезне, ташка басылганнарыбызны кадерләп, саклап торучылар бар. Безнең фондлар зур, әлбәттә, эзләргә кирәк. Бик бай фондлар. Мондан һәрсе генә юк бездә. Ис китмәле. Вараксин гармоны турында сорау килгәч, biz әле башта аптырап киттек. Башта уйладык, бу Вараксиннар типографиясе турында сүз бара дип. Әмма гармончы Вараксиннар турында минем шәхси үзем әле ишеткәнем юк иде. Һәм шул рәвешле мин эзләнүләргә керештем. Бу фамилия яктыртылмаган дип әйтик. Менә миллият сүзлегеннән таптым. Мин шуннан этәргеч булды инде. Яңадан Максим Глухов әсәрен табарга тагы шуннан соң бу аның булып чыкты истәлеге. Аны укый торгачлым тагын журналга, менә Казан утлары журналында аның турында татарлар тарафыннан басылган мәкаләләргә юлыктым. Татар язучысы Максим Глуховның гармон остасы турында язарга алынуының бер хикмәте бар. Аның үз әтисе дә Казанда гармон ясаучыларның берсе була. Язучының хикәяләвеннән аңлашылганча, Киров өлкәсендәге Вараксин авылының уңдырышсыз туфрагы анда яшәүче крестьяннарны тормыш итүнең башка чараларын табарга мәҗбүр итә. Безнең героебыз Михаил Вараксинның бабасы да ничарадан бишара моңарчы ишетеп кенә белгән гармон яшәүсенә алына. Тамак туйдырырлык акча эшләү җаен тапканнан соң буш кәүзенең улларын да өйрәтә. Көннәрдән бер көнне аның әтисе янына Йосыф исемле татар кешесе килеп керә. Һәм култык астындагы гармонын татарлар җырларлык итеп үзгәртүен үтенә. Узак уйланып жүргәннән соң ул
татар авылларына чыгып китә. Уста шул рәвешле аларның җырлау һәм башкару үзенчәлекләрен күңеленә сеңдергәндер. Йөрәге аша үткәргәндер. Россиядә иң күп гармун төрләре, халыкчан гармун төрләре, һәрбер өездә, һәрбер якта, һәрбер җирлектә үзенә генә хас булган гармун төрләре бүген көндә бар. Иң данлыклы гармуннарның берсе тарих буенча ул безнең тулы гармуннары, аннары вятка йөзендә эшләнгән, менә мондай вятка гармуннары элек аталадыр, вятка гармуннары, Орел өлкәсендә эшләнгән гармуннар, шулай ук безнең Идел буенда урнашкан Нижгар гармуннары бик зурдан тотканнар. Нижгардан соң дәвам итә ул әлбәттә Саратов гармуннары, Елецкий гармуннары, Балагоевский, Петербург гармуннары һәм Сибир гармуннары һәрбер төбәктә кая гармун кайсы төбәккә гармун килеп кергән, анда булган көйләргә, әгәр анда булган мастер, устамы ул шул гармуннарны үзләштереп, аңарга яңа ниндидер төсмерләр кертеп, шул яг өчен җырлары белән бәйле төсмерләр кертеп, үзгәртеп, гармуннарны барлыкка китергәннәр, ясаганнар һәм шушы белән безнең гармун кыйммәте менә буның белән аерыла инде ул. 14 яшында беренче гармон ясаган Михаил әтисенең татарларга күрсәткән игелекле эшен үз җилкәсенә алачак. Ләкин аңарга әле маршы әтисе йортыннан китеп, Саратовта, Тулыда, Ростовта гармон ясау нечкәлекләрен үзләштерергә, Промка, Венский гармоннары баян ясарга иран җиткәч кенә армиягә алынырга. Шуннан 2 ел дәвамында империалистик сугышның ачысын төчесен татырга һәм гражданнар сугышын кичерергә туры киләчәк. Мылтыктан гайры нәрсә тотмаган Михаил бөтен осталыгын эшкә җигеп, 1923 елда Мәскәүдә үткән беренче Бөтенсоюз күргәзмәсенә үзенең тарихка кереп калачак күп регистрлы, данлыклы Бараксинын ясап өлгертә. Бараксиннар гаиләсе, алар 2 төр гармон ясаган булганнар. Менә бу рус стройлы гармон, күрекне тартканда һәм җыйганда төрле тавыш чыга. Әгәр дә без бер бакасына басабыз икән, төймәсенә басабыз икән, 2 тавыш чыга, менә барлыкка чыга. Ул рус стройлы гармон. Шулай ук татарлар белән тыгыз элемтәдә булгач, Вараксиннар татар көйләренә яралкылаштырып, шулай ук Вараксин гармоннарын булдырганнар, ясаганнар. Ул гармон әлбәттә бүген көндә шулай ук уйнала. Менә. Бүген көндә Вараксин гармонны менә мондый күбрәк вариантта кулланыла. Бу гармон моңарга караганда уйнарга да җайлырак һәм татар көйләре моңарга күбрәк ята. Регистр белән бөтен стада эшләй алмый. Регистрның технологиясы аның четерекле, яхшы итеп эшләмәсәң, аннан һава йөри, ул гармонның сыйфатын югалта. Шуңа күрә инде ул яхшы осталар гына регистр белән гармон ясый дип әйтергә әйтеп була. Сыйфат күрсәткече санала. Сыйфат күрсәткече, мин менә иске гармон килсә инде әйтәм, регистр белән ясалган икән, аның телләре яхшы. Бер ялгыз гына алтын куллыстада әллән ерак китә алмый. Гармон ясау бик тә четерекле, вак һәм вакыт сорый торган эш. Моны яхшы аңлаган Михаилның Казанда үз гармоннарын күпләп җитештерә торган фабрикада үзе шикелле осталар белән кулга кул тотышып, нәтиҗәләр эшлисе килгәндер. Моңарчы әртил булып эшләгән гармон осталарына нигезләнеп, Казанда 1934 елның 27 гыйнварында гармон фабрикасы эшли башлый. Бу инде Михаилның әтисеннән калган хыялның тормышка ашуы дигән сүз.
Әмма бийигибез Тукай әйткәнчә, бармыни бездә гомумән кеше кадерен белү. Татар гармонын ясаган останы эшне белеп бетермәүче белгеч дигән шикаятка таянып фабрикадан куалар. Мин гармонсыз ни эшлим дип, инәлеп күпме генә җаваплы кешеләрнең ишекләрен кагып карамый ул вакытта Михаил Вараксин. Ләкин ул ярдәмне алардан түгел, үзе дә Казан гармон фабрикасыннан план кууга каршы чыккан өчен эштән җибәрелгән икенче бер гармон остасы Александр Сметаниннан ала. Тормыш дәвам итә. Бездә исталада кирәк бу тормышта, дип аның төшенкелеккә бирелгән күңелен юатып, яңадан гармон ясарга күндерә ул Вараксинны. Чыннан да кирәк икән бит аның өендә ясаган гармоннары халыкка. Әнә нинди шәхесләр килеп мактый аның Вараксиннарын. Салих Сәйдәшев үзе күңеле булганчы Михаил ясаган гармоннарда уйнаганнан соң булай дигән. Мин ишраклы гына бер сукыр татар картының синең гармоныңда әздерүенә мөкиббән китмәгән булсам, көйләр дә язмаган булыр идем. Ничекләр ясыйсың син бу гаҗәеп гармоннарыңны? Монда да безнең дә килеп ди Салих Сәйдәшев уйныйдыр. Алар димәк таныш булганнар, Алар таныш булганнар, дус булганнар, алар таныш булганнар, видимо, гел килеп җиргәндер инде күрәсең. Аннан җирак түгел бит инде ул, урамы Горький урамы хәзергә еме. Күрәсең, бер төрлерәк язмышка дучар ителгән кешеләр шулай бер-берсенә тартыла торгандыр. Ул чакта Сәйдәшевнең дә хәлләре Михаилныкы кебегрәк булганын без инде бүген яхшы беләбез. Композитор иҗатташының рухын күтәрү өчен Вараксинга Камал театрында куелган легендар Зәңгәршәл, Казан сөлгесе кебек спектакльләрдә уйнау өчен данлыклы гармоннарын ясау өчен оештыра. Тамашачылар бәлки барысы да белеп тә бетермәгәндер сәхнәдә кем гармонда уйнаганнарын. Ләкин бит нәкъ менә аның инструменты, аның дусты Салих Сәйдәшевнең сәнгать әсәрләрен йөрәккә үткәрергә ярдәм итә. Гаилә дусларының саналган данлыклы гармончы Фәйзулла Туишев исә 1946 елда булай дип язып калдырган. Концертлар белән йөргәндә миннән һәр вакыт диярлек бу гармоннарыгызны ясаган оста исәнмәле дип сорыйлар. Безнең халык Вараксин гармоннарына бик тә югары бәя бирде. Гомерен татар гармоннарында уйнауга багышлаган. Федор Шаляпинны уйнап җырлаткан легендар артистның башлыча Михаил Вараксин кулы белән ясалган 150-гә якын эреле-ваклы булбул телле гармоннары була. Мәшһүр артист аларны яратып, татар хатын-кызлар исемнәре белән атаган. Ни кызганыч, үзе киткәннән соң аларның бик азы гына музейга килеп эләгә алган. Танылган башкаручыларына түгел, күңеленә гармон чине кагылган бик күпләр Вараксинлы булуны зур дәрәҗә санаган. Шундыйларның берсе Мулла Гали абый Хадиев. Аңа гармон остасы белән якыннан танышып, ул ясаган гармонны үзеннән үк яңартып алу бәхетен татырга туры килә. Ул Ленин бакчасы каршындагы таудан менәсендә урам аркылы чыккачтан таудан менәсендә тау өстендә аларның җыртлары шунда инде. Ул йортны күптән сүткәннәр инде. Шушы тар тыкрыкта эшләнгән тальян гармоннар татар киңлегенә төшеп, бүген дә халыкка хезмәт итәләр. Ул иске җорт, шактый иске җорт менә шунда кирдек без. Мин кирдем инде. Аннан соң шалтыратам, шакылдатам, шуннан чыкты инде Мария апа, инде ул элек билге булган инде. Мин белмидем инде. Мәйтәм, анда Вараксин мәйтәм анда торама. Әйе ди. Минем эшкә җылы кирде инде. Таптыммы? Таптым. Шуннан соң аларга кирдем мин. Шунда кергәченнән, сөйләшә башладык инде, мәйтәм, менә шулай, менә мин шушындай гармон алып килгәнем авылдан, менә мәйтәм, шуны нитәргә кирәк, төзәтергә кирәк бит, мәйтәм. Ул аны карады, алды, нитте. Ярар, дип әйтте инде ул. Аны шул сүзе кыска инде. Ярар, булыр. Шуннан соң ул алды, шуннан аның турында сөйли Мария апа, ул сөйләде инде. Аларның бер кызлары бар иде, аның бер итләре бар иде. Аның белән аралашкачыннан мин аның эш кешесе икәнен аңладым. Бул менә утырган вакытында бер туктабый эшләп утырадыр шунда. Мария апа сөйләп утыра, ул эшләп утыра. Аның өчен хатыны сөйлейме? Аның өчен хатыны сөйли. Аннан соң бит алар аннан соң күчтеләр. Аларга квартира бирделәр. Декабристлар урамында. Мин анда 1-2 мәртәбә булдым. Алар безләргә гадәттә җибәрәләр открытка. Приглашаем вас посетить дип. Шундай
Алсын Мария апай язайны. Зиялылар Айе. Шайтып анда адресын жазган була, ул менә фәлән вакытка килегез дип язадыр. Мин киләдер. Ул яңа квартирада бик үк ни булмаган. Жайлы түгел. Чөнки анда бит тык надо сугарга кирәк. Кешеләргә кирәк. Маршрут күршеләр бер ниткәннәрдер инде. Тегендә ул үзенеке үз йорты, анда беркем бер нәрсә әйтмидер инде. Фотографиялар бар әйме. Ул фотографияларда аның мин төшердем 2 дөресен әйткәндә менә бастырып төшердем инде. Ансын ничек риза булгандыр аңа. Стәлгә койдык та гармуннарын тизеп, стәлдә гармуннар, ул артында басты инде аның. Аннан алдында әле эте бар кнопка дигән. Шулар белән төшердем. Шуннан соң он төшергәннән соң бераздан соң туктамый итеп этне алып куйдык. Значит, Мария алып торды. Этсез гармуннар белән төшердек. Ансы әйбәт чыкты. И аның менә шулай иттереп эшләп утырган вакытта, булай иттереп эшләп утырган вакытта төшердем. Ул миңа кызык тоелды. Бараксинлы булу вакытына ирешүчеләр аз булмагандыр дип уйларга кирәк. Белгән кешеләр Татарстанда башланып киткән Уйнагыз гармуннар фестивалендә катнашучыларның иң данлыклылары, нәкъ менә Бараксинның үз кулы белән ясалган гармуннарда уйнаганын раслый. Аларны Михаил Дмитриевич үзе дә шатланып күзәткәндер дип уйларга кирәк. Димәк, гомере заяга узмаган. Данлыклы бараксиннары булганнар гармунга тормыш тәртистә өчен оста эзләгәндә Айрат Харисовка килми хәлләре юк. Айрат абый сез. Нинди гармун алып килдең? Сезгә менә үземнең шатлыгым белән уртаклашасым килгән иде. Айрат абый Шин Бараксин, Михаил Бараксин гармонын Яхшы. Табарга насыйп булды. Без дә бараксинлы татарларны шул Айрат аша таптык. Чөнки ул татар дөньясында бердән-бер диярлек гармон ясау һәм төзәтү остасы санала. Безнең бәхеткә аны татарга тальянсыз яшәргә ярамаганын аңлаган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе Казанга махсус чакыртып алды. Безнең гармонның жаны bütün yürəyə etərək kərək ol indi ana tilləri. Qoldan yasalğan tillər indi. Элек ustalar barsa da jizdən tapıb tillərini üz qolları bilə yasaganlar, özləri kiyləgənlər indi. Şuna görə ol türlü analizdə bulsa da indi mənə ustanın min garmının tilini açıb qarasam, aytırğa bola bu nindiyərək usta anın qulu yəbişi bitkənmi bu işkə. Михаил Бараксинның тальяннары бүгендә исән. Аларны хәзер татарлар үзләре ясый инде. Михаил шикелле үк 14 яшендә беренче гармонын ясаган Җидияр Мөхәйяровның да тальяннары, баяннары тамгалы, димәк данлыклы. Бу мөгъҗизалы эшкә Җидияр агадан өйрәнгән Айрат Харисовның да җиз телле тальяннары тамгалы. Шул тамгалы гармоннарның кадерен белүче, барлап торучы дамирларыбыз, шул дамирларның тальянга гашык укучылары бар шикер. Димәк, татар күңеленә Бараксин дип кирип калган тальян гармон безне халык итеп тотуда һәм анда үз урынын били дигән сүз. Ә безгә бу тальянның чишмә башында татар җанлы урыс Михаил Дмитриевич Бараксин торганлыгын онытмаска, һич чыгу ул ясаган тальян гармонына һәйкәл итеп бастырасы гына кала. Безнең кемлегебезне, ниндилегебезне искәртеп тору өчен.